Шуаш Чебоксары ауылы ортасындағы футбол қырын Евгений Тихонов 15 ел элек үз акчасына төзекләндергән. Биредә хәзер елда авыл җирлекләре арасында ярышлар уза. Привлекаем футбол именно только по прописке. Безнең уеннарда бары тик авылда туып үскәннәр генә катнаша ала. Шәһәр егетләрен кертмибез. Евгений Тихонов фермер 70 баш сыеры бар сөтен сатып көн күрә. Үзе футбол яратканга күрә моннан 12 ел элек авыл командаларын шушы мәйданга җыя башлый. Быел авыл җирлекләренең футбол лигасын булдырып, беренче тапкыр чемпионатта оештыра. Нырлат, Аксубай, Алексеевск, Чистай, Спас һәм башка районнардан унлап команда җыелган. Монда һәр ел киләбез дә уйныйбыз инде. Авылда әйбәтрәк уйнарга диярмен. Дуслар, бергә дуслар белән бит җыелып уйныйбыз. 26 яшьлек Сергей Якимов Аксубай районы Иске Илдерәк авылыннан. Ул уйнаган команда елда беренчелеккә чыга икән. Сколько тут районов приезжает? Бүтән авылларда да шундый турнирлар узса әйбәт булыр иде. Футбол кыры авыл яшьләрен берләштерә бит ул. Несмотря на возраст 50-летний. Миңа 50 яшь булса да, әле һаман егетләр белән уйныйм. Мондый спорт ярышлары күбрәк булса, яшьләр китмәс иде. Авыл яшәрер иде. Очень много талантливой молодежи на селе. Авыл спорты өчен бөтен шартлары тудырылырга тиеш. Мондай ярышлар яшьләрнең сәламәтлегендә ныгыта, төрле район егетләре арасында дуст тәне мөнәсәбәттә урнаштыра. Киләчәктә Евгений Тихонов ясалма футбол кыры булдырып, республика дәрәҗәсендәге ярышлар уздырырга хыяллана. Яңа Шишмә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.